Энергетик мәдәният сарайы каршындагы мәйданга меңләгән халык җыелган. Алар Зәйдән мобилизацияләнгән ир егетләрне озатырга килгәннәр. Повестка алучылар арасында шәһәрдән генә түгел, авыл җирлекләреннән дә егетләр шактый. Хәрбиләрне гаиләләре, дус туганнары, якыннары озата. Район җитәкчелеге дә егетләр өчен җан атып тора. Мобилизацияләнүчеләргә һәр яклап ярдәм күрсәтеләчәк дип ышандыра. Сегодня я хочу сказать воинам нашим защитникам только одно: воевать мужественно и храбро, и единственно от всех нас, от детей, от жен, от матерей, от заинцев, вернуться живыми и здоровыми. Это вам приказ. Егетләргә кирәк яраклар тутырылган сумкалар әзерләгәннәр, җылы киемнәр, азык-төлек бар. Аларның һәр кайсы илне сакларга әзер булуларын белдерә. Яхшыга өметләнеп, исән-сау әйләнеп кайтырга вәгъдә бирделәр. Алар иң элек Казанга хәрби өйрәнүләр узарга танк училищесына юл тотачаклар. 2 деда воевало. Получил повестку, бегать не стал, пришел. Да, оба и пришли с войны, и дай бог нам всем вернуться. Как бы на что и надеюсь, да, поскорее бы все кончилось. Самое главное, чтобы было в мире спокойствие, умиротворение, чтобы наши дети и матеря были, самое главное, спокойны. Нормальное чувство, никто кроме нас, значит мы нужны, победа за нами. Егетләр район имам мөхтәсибе Фатих хәзрәт һәм Александр Атакай хәйр фатихасын алып, озатырга килгән якыннары янына саубуллашырга ашыктылар. Мәйданга җыелган меңләгән зәйле хәрби бурычын үтәргә китүче ир егетләрнең исән-сау әйләнеп кайтуларын теләп калды. Бу озатуда Зәйдән 2 автобуста 70-тән артык ир егет китте. Адилә Бирханова, Дин Сипатов, Зәй хәбәрләре.